Сәлем, дуслар! Сәлем. Дуслар, тиздән бит әниләр көне җитә. Ә сез үзегезнең әниләрегезгә бүләк ясадыгызмы әле? Ясамадыгызмы? Алайса, безгә кушылыгыз. Башладык. Бу тәбрикләмәне ясар өчен безгә төсле картон, төсле кәгазь, ак кәгазь бите, төсле кәгазьдән киселгән тасмалар, сызгыч, гади карандаш, кайчы, җилем карандаш кирәк булачак. Иң элек үзебезгә ошаган төстәге төсле катыргыны алабыз һәм сызгыч белән кайчы ярдәмендә аны урталай бөклибез. Гади карандашны алып, чынаякның контурын ясыйбыз. Аның тоткасын да ясап куябыз. Кайчыны алып, аны кисүгә керешәбез. Чынаякның тоткычын кискәндә, аның үзәгенә башта кайчы белән тишек ясыйбыз, аннары әкрен генә кисәбез. Кайчы белән эшләгәндә сак булыгыз. Тоткычны үзегез кисә алмасагыз, әти-әнигездән ярдәм сорагыз. Ә икенче тоткычны кисеп алабыз. Ул безгә кирәк булмаячак. Чынаякны бизәү өчен аны ак кәгазь бите өстенә яткырабыз, гади карандаш белән сызымын сызабыз һәм үзебезгә кирәк булган зурлыктагы туры почмаклык кисәбез. Туры почмаклык чынаяктан зуррак та, кечерәк тә булмасын. Ул аңа тәңгәл килергә тиеш. Кирәкмәгән өлешләрне кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Һәм җилем карандаш белән ябыштырып куябыз. Котлау язу өчен кирәк булган туры почмаклыкны да тәбрикләмәнең эченә ябыштырабыз. Достым, синең кулларың арып киткәндер. Әйдә әле, безнең әниләребез турында матур җыр тыңлап китик. Sabışalım dağı gibi mine bugün beşişi. Sabış
Дуслар, сезгә әниләр турындагы бу җыр ошагандыр дип уйлыйбыз. Ә без дәвам итәбез. Тәбрикләмәбезне бизәүгә керешәбез. Чынаякны киседән калган төсле катыргыга чәчәк рәсемен төшерәбез. Достым, син төрле зурлыктагы чәчәкләр ясый аласың. Фантазияңны эшкә җигеп, рәхәтләнеп иҗат ит. Чынаякның эшен без чынаяк төсендәге чәчәкләр белән бизәрбез. Кайчы белән аларны кисәбез. Төсле кәгазьдә чәчәкнең яфракларын билгелибез һәм кисеп алабыз. Достым, безнең төсле кәгазьдән киселгән менә шундый әзер тасмаларыбыз бар. Синең андый тасмаларың булмаса, аларны төсле кәгазьдән тиз генә кисеп куй. Һәм бөтен элементларны нигезгә ябыштыра башлыйбыз. Сабаклар озынрак булса, аларны кайчы белән кисеп алабыз. Яфракларны ябыштырабыз. Зәңгәр төстәге катыргыны алабыз һәм анда чәчәк рәсемнәре ясыйбыз. Чәчәкләрне кисеп алабыз. Сары төстәге төсле кәгазьне алабыз һәм чәчәкнең үзәген ясыйбыз. Бу эшебезне тагын бер тапкыр кабатлыйбыз. Һәм безнең менә шундый сары алты түгәрәк. Хәзер төсле картонны алабыз һәм чәчәкләрнең яфракларын ясыйбыз. Аларны кайчы белән кисеп алабыз. Тәбрикләмәне җыюга керешәбез. Әзер тасманы алабыз һәм аны урталай бөклибез. Тасманың бер ягын икенче ягына ябыштырабыз. Булай эшләсәк, ул безнең нык булыр. Икенче тасма белән дә шуны ук кабатлыйбыз. Сабаклар озынрак булса, аларны кисеп җибәрегез. Өченче тасмадан да сабак ясыйбыз. Чәчәкнең ике ягына да ябыштырабыз. Булай эшләгәндә тәбрикләмә ябык һәм ачык килештә матур булачак. Хәзер чәчәкләрне сабакларга ябыштырабыз. Яфракларны да чәчәкләргә ябыштырабыз. Чәчәкләрне тәбрикләмә эшенә матур итеп урнаштырабыз.
Хәзер чәчәк бәйләмен матур тасма белән бәйләп куябыз. Сары төстәге тасманы алабыз, аны урталай бөклибез һәм кисәбез. Бер өлешеннән бантик, икенче өлешеннән тасма ясыйбыз. Бармагыбыз белән басып, бантикны тәбрикләмәгә ябыштырабыз. Тасманы бераз гына кыйыклап кисәбез. Кайчы ярдәмендә. Аны бетереп куябыз һәм нигезгә ябыштырабыз. Менә шундый матур тәбрикләмә килеп чыкты. Дуслар, бүген без сезнең белән менә шундый матур тәбрикләмә ясадык. Ул аппликация ысулы ярдәмендә ясалган.